Hayırlı gün muhterem televizyon karşılar. Adnan'ın bu cümgasında da sizin bilen turu efirde min Nazım Safarov olurman. Bu adnada Россия президенті Vladimir Putin tantanalar rüşte 2024 yılını kayda yılı деп ilan etti. Onun til tübündəgi tüp fikri ildəgi küp balalı, hazır iş hem andan kübrək balalı gayleleri şulay деп atıyorlar. Gaylelerinin sanını arttırу. Ул мұның үшін андай gaylelerge her yaklap devlet yerden bulağa teyişliginde etti. İlbaşı belgilep ötken maksatını tırmışqa aşırу için tağın neler işlerge kerek? Балалық айларыны бүгін нелер бір şey? Әлігі һәм башқа сорауларға ашықлық кірту үшін біз бүгін студияға Бүтін Россия татар ғаиләсе фонды директоры Миләүшә ханым Гайфуллинаны шақырдық. Миләүшә Хафиз кызы Гайфуллина 1955 елның 29 июнендә Чистай районының Татар Сарсазы авылында туган. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт медицина институтына укырга керә. 1979 елдан башлап бүгенгәчә сәламәтлек саклау өлкәсендә эшли. Танылган җәмәгать эшлеклесе, Татарстан иҗтимагый палатасы әгъзасы, Татар гаиләсе Бөтен Россия иҗтимагый фонды директоры, Россиянең сәламәтлек саклау отличнигы, югары категориялы табиб. Иренур Ислам белән 2 бала тәрбияләгәннәр. Хәерле көн Миләүшә ханым. Хәерле көн Назим әфәнде. Путинның быелны 24 елны гаилә елы дип игълан итүенә нык сөенүчеләрнең берсе сез булгансыздыр инде. Чөнки сез җитәкләгән фонд инде ул ашуым килмәгәе моннан 17 ел элек гаилә кыйммәтләрен сакларга кирәк, гаилә кыйммәтләре турында сөйли башлаган иде. Әйе. Ничек кабул иттегез? Бик җылы кабул иттек, мин генә түгелдер. Шәхсән бөтен үзен үзе хөрмәт иткән, гаилә кыйммәтләренең нинди матур нәтиҗәләргә китергәнен белгән бөтен кеше иратлар да, хатын-кызлар да, бөтенесе дә моны бик хуплап кабул иттеләр. Бөтен кеше дә бу елны көткән иде. Гаилә кыйммәтләре югала барган вакытта, гаиләләр таркалган вакытта, безнең көнкүрешкә чит илдән ниндидер ят гадәтләр килеп кергән вакытта, менә шушындый бер борылыш ясау өчен, гаиләгә йөзне бору өчен, тәрбияләү өчен, үзеңнең милләтеңне, телеңне, гаиләңне, үзеңнең якыннарыңны хөрмәт итәргә өйрәтә торган, шунарга юнәлдерә торган бер чара булды бу. Әлбәттә, теге бу елны, теге бу өлкәгә багышлау начар түгел. Аңа игътибар җәлеп ителә дигән сүз, үзегезәтмеши чаралар үткәрелә. Ләкин һәм күп кенә түрәләр моңа багышлап үзләре күп кенә чаралар да үткәрәләр, то есть аның зыяны булмый. Ләкин миңа калса теге бер ел гына менә ничектер япон календаре шикелле, беләбез бит инде, үгез елы, тышкан елы дигән шикелле, менә шундый чиратка салынган ел гына булмасмы икән. Чөнки ничек кенә әйтсәк тә, менә сез дөрес әйттегез, язылышмыйча гына тору, аны гражданский брак дип атыйлар инде. Шуннан соң кияүгә чыкмыйча гына бала табу ир киләмичә генә. Шуннан соң иләнешеп тә баласыз булу, бала үстереп кем рәхәт күргән әле дигән фикер белән. Менә мондый кыйммәтләр алар нормага үлде, кызганычка каршы. Элек бит инде алар авылда бер кеше булган мөмкин иде. Аны да бармак тотып күрсәтәләр юк кешеләр турында. Хәзер ул менә шулай булга тиеш, бөтен дөньясы шундыйга калды. Карагыз дигәндә уңга, карагыз сулга дип менә мондый кыйммәтләрне бер ел эчендә генә яки бер вакыт эчендә генә җиңеп булыр микән? Менә чөнки без бит булардан баштаттыга дип җыенабыз инде хәзер. Чит илдә кергән бу ниләрдән, афәтләрдән. Ил текерсә күл була диләр, нишләп бөтен җәмгыять белән тотынсак, эшне башларга гына кирәк. Башлаган эш беткән эш ди татар халкы. Менә бу бит инде 30 елга якын бик зур пропаганда барды бит инде. Никахсыз яшәү, анда гражданский брак, бөтенесе менә шушындый бер дәүләт телевизордан да, масса күләм мәгълүмат чараларыннан да матур тормыш, урамда очрашалар да, чәчәк букеты алалар да, яши башлыйлар, аннан соң тора алмыйлар, мал бүлешәләр, үзең өчен генә яшиләр, аннан соң бик шундый этләрне, шәһәр квартираларында этләр асрау бит инде бала урынына эт асрыйлар, ул этнең пычрагы инде бөтен урамнарга атылды, аларны карай алмыйлар. Менә шушындый ниндидер бик начар гадәтләр килеп керде. Хәзер вазгыять үзгәрде, дәүләт тә аңлады, халык та аңлады, кая барганыбызны аңладык. Шунарга күрә менә бу башлангыч булып
булса да, bir yıl boyuna менә без пропаганда, кешеләргә матурлыкны, балаларга, яшьләргә, олы кешеләргә дә ниндидер пропаганда кирәк. Кеше менә телевидениедан карый да, менә шушыны дөрес дип уйлый. Әгәр дә телевидениедан гел бәйрәм, гел бию, гел җыр гына күрсәтмичә, матур гаиләләрне, тырыш гаиләләрне, менә хәзерге каналларда да элеккеге советлар вакытында төшерелгән кинолар күрсәтәләр. Анда династиялар, хезмәт династиялары, заводта эшләүче кешеләр, алар шул кадәр бәхетлеләр. Менә төрле профессия кешеләре. Менә шунарга күрә, менә шушындый матурлыкны күрсәтү, кешелек кыйммәтләрен күрсәтү, кешенең кыйммәтләре, кешенең үзеннән торганын аңлату, ул безгә, бөтенебезгә дә кирәк. Менә шушынарга күрә, менә бүген без сезнең белән очраштыктадыр дип уйлыйм. Телевидениедә хәзер бик актив эшли, гел матурлыкны гына күрсәтергә тырышалар. Менә ансы өчен Аллага шөкер дияргә генә кала. Миләүшә ханым, эш балалы гаиләләрне күп балалы итеп санау әлбәттә яхшы фал, һәм аларга төрле ярдәм, дәүләт ярдәме күрсәтүдә шулай ук начар түгелдер дип уйлыйм инде мин. Ләкин нишәп эш балалы һәм аннан күбрәк балаларга гына икән дигән сорау туа үзеннән үзе. Чөнки яшерен батырын түгел, теге нәрсә диләр әле? Атын булса арба кирәк, хатын булса бар да кирәк диләр, име? Иләнергә батырчылык итмәүчеләрнең яки кияүгә чыгарга батырчылык итмәүчеләрнең күбесенең куркыта торган нәрсә шул. Иләндең исә фатир кирәк, фатир булды икән анасын фатирын тутырырга кирәк, машинасы кирәк, дачасы кирәк. Менә булар барысы да булмаган килеш, әле иләнү иртәрәк түгелме дигән менә шундый карьера ясыйсы бар әле. Менә булар барысы да берәм килеп, кешенең менә бу тормышка ияләнгән кешегә булар барысы да яңалык килеп булачак. Ләкин менә бу колеядан чыгарыр өчен дәүләт нәрсәләр эшләргә тиеш дип саныйсыз тагын? Менә бу эш балалы гаилә генә түгел, чөнки бер балалы гаиләгә дә шундый проблем килеп туа бит. Дәүләт, менә хәзер бит дәүләт бөтенесендә эшлидер дип уйлыйм мин. Дәүләт нәрсә эшли инде? Дәүләт тырыш кешегә эш булсын, менә, например, аннан соң хәзер бит инде гаиләләргә игътибар бар. Менә хәзер институттан студентларга да целевой направлениелар белән килгәнне, ул анда кайткач Совет заманындагыча распределение белән килеп анда аларга квартиралар бирергә тиешләр. Эш монда гына түгел. Эш менә гаиләнең бәхет китергәнен аңлатырга кирәк яшьтән үк. Менә нинди нәрсәнедер көтеп ятырга кирәкми. Әгәр дә синең күңелеңдә ярату хисе тәрбияләргә кирәк. Хәзер бит кешеләрдә ярату хисе бетте. Хәзер бит кешеләргә моның машинасы бармы, бу егетнең квартирасы бармы, бу кызның нәрсәсе бар. Менә шушылай итеп иләнәләр, исәп-хисап белән иләнәләр, ә ярату юк, мәхәббәт юк, тәрбия дә юк. Гомер буе менә алырга гына өйрәнгән буын үсте. Алар бирергә теләмиләр. Гаиләдә яшәү, үзеңне бәхетле итү ул. Иң башта син кешегә бәхет китерәсең, аннары ул бәхет сиңа кайта. Менә яшьләргә шушыны аңлатырга кирәк. Хәзер андый алырга гына, бөтенесе акчага кырылган, бөтен нәрсәне акча гына хал итә дип уйлап, бик зур ялгышалар. Аннары соң без гореф-гадәтләребездән дә киттек. Гореф-гадәтләребез, аннан соң динебездән киттек. Менә хәзерге вакытта гаиләләр, мин инде менә бөтен Россия татар гаиләсе фонды җитәкчесе буларак шуны әйтәсем килә. Гаиләләребез дә булыр Алла бирса, тормышлар да җайланыр. Тел татар халкына татарның телен. Тел безгә нәрсәгә диләр? Тел бит ул кешенең яшәү рәвеше. Тел бит ул кешенең күңел байлыгы. Менә шушы байлыкны югалтабыз без. Ана теле бит. Ана теле, әни белән бергә керә торган тел, әниләргә хөрмәт бетте. Бәхет әниләрнең аяк астында диләр. Син әгәр дә үзеңнең балаңа, үзеңнең туган телеңне бирәлмисең икән, ул бала бит инде 3 яшькә кадәр синең белән үсә. Аннан соң да әни янында ул. Менә безгә хатын-кызларыбызга үзгәрергә кирәк. Үзебезнең милләтебезнең горурлыгын, үзебезнең милләтебезнең матурлыгын, безнең шундый шәхесләребез бар. Безнең шундый матур телебез бар. Безнең телебез дөнья халыклары теле арасында 14 телләр арасына керә. Без бик күп халыклар белән сөйләшә алабыз. Аннан соң менә шуларга күрә телне дә белергә кирәк. Һәрбер гаиләнең һәрбер күзәнәге төрле нәрсәләрдән тора. Тәрбиядән дә тора, телдән дә тора, иманнан да тора.
менә шушыларны яшь буынга кайтарасы килә. Хәзер менә мәктәпләрдә гаилә дәресләре уздырабыз дип тә сөйләшкәләп алабыз бит инде. Ул айына бер була микән инде ул. Менә элек без укыган вакытта әдәбият дәресендә, литература дәресендә русча дәрес башланганчы менә дәрес вакытында классик әсәрләрне тикшергән вакытта, классик әсәрләр турында сөйләгән вакытта укытучы һәр вакыт аны гаилә белән бәйләп алып бара иде. Менә бу гаилә ни өчен менә аяныч хәлгә килгән. Бу гаилә нишләп менә шушындый уңышларга ирешкән. Нишләп, например, балалары әти-әниләре юлыннан барып, шушы профессияны сайлаганнар. Менә гел шушындый матурлыкка омтылыш бар иде, матурлыкка эндәү бар иде. Менә акчага гына кырылган дөньяда яшәп булмый. Менә телевизор караучылар инде килеп утыра торганнардыр. Акчасыз кая бара аласың инде дип. Әйе, акча да кирәк. Акча кирәк булсын өчен тырышып укырга кирәк, тырышып эшләргә кирәк. Тырыш кеше үзенең тормышта урынын таба ул. Билемле кеше, тырыш кеше, кул һөнәре белгән кеше. Менә алар бу заманада да югалып калмадылар. Шундый матур гаиләләр белән шундый матур үзләренең эшләрен алып баралар. Дәүләт хәзер аларга да ярдәм итә. Менә бездә 4-нче, 5-нче Бөтен дөнья татар конгрессы белән без бергә эшлибез инде Бөтен Россия татар гаиләсе. Бөтен дөнья татар конгрессы 5-6-сы, 7-се бизнесмен гаиләләрне чакыра. Менә булган, тырыш, үзенең хезмәтен, үз көченә генә ышанып тормышны алып бара. Менә шушындый эшләр бик күп. Аны менә телевизордан, радиодан, масса күләм мәгълүмат чаралары, радио, газета, журналлардан гел сөйләп торырга кирәк, гел матурлыкка өндәргә кирәк, матурлыкны күрсәтергә кирәк. Кеше начарлыкны үзе дә таба. Матурлыкка өндәү, матурлыкны күрсәтү, әйткәннәр бит, матурлык дөньяны коткарыр дип. Менә матурлык булса, дөнья сау-сәламәт булыр, Алла бирсә. Без әйткәнчә инде, әгәр дә теге кеше иш җыеп, акыл җыеп дип әйтәбез инде, карьерасын иштырып бетергәннән соң бала турында уйласа да, ул инде бер бала күп дигәндә 1-2 балага гына өлгереп кала торганда. Чөнки кешенең яше шикләнгән. Шуңа күрә без бүген әйтәбез инде, президент та шулай әйтә, иртә иләнешүләр турында сүзләп бара кирәк. Иртә никахлашу турында сүзләп бара кирәк диләр. Безнең татарда мондый әйтем дә бар бу бит әле, иртә иләнгән, иртә торган эшеннән килгән, иртә иләнгән улыннан, кызыннан килгән дип әйтәләр, Менә иртә никах булсын өчен нәрсәләр, нинди шартлар булырга тиеш дип саныйсыз менә гомер иткән кеше буларак? Иртә иләнү өчен иң беренче мин менә нишләптер гел шул сүзне әйтәм инде, иң беренче бер-берсенә карата мәхәббәт булырга тиеш. Кеше берсенә берсе тартылырга тиеш. Аннан соң табигый халәт бит инде. Табигый халәт. Ул аны инкар итеп булмый. Аннан соң менә гаиләләр элек бит инде без бөтенебез бер төсле идек. Бай да юк иде, ярлы да юк иде, мәхәббәт иде. Хәзер менә төрле гаиләләр үсеп чыкты бит инде. Үзеңнең мөхитеңдәге гаилә белән, үзеңнең милләтеңдәге гаилә белән, үзеңнең вазгыятеңдәге гаиләләр белән катышу ул бик зур бәхет. Менә ата-аналар шуны да аңларга тиеш. Үз тиңеңне табу. Бөтен яктан да үз тиңеңне табу. Менә ниндидер тәрбияле балалар. Менә хәзерге вакытта аннан соң менә татуировкалар ясыйлар. Кеше үзен эзли. Балалар. 30 яшькә кадәр. 30 яшькә кадәр татуировка ясый, эт алып, эт тәрбияли, укырга барамы, юкмы, ансында әти-әниләре, давай менә монда кер, давай менә укы дип, алар өчен акча түләп аларны укыталар. Менә кеше аңларга тиеш. Әгәр дә белемле булса, әгәр дә ул үзенең урынын тапса, үзенең якын кешесен тапса, әти-әниләрнең дә өлеше бик зур, әти-әниләр дә улларына, кызларына ниндидер бер юнәлеш бирергә тиешләр. Менә бу вакытта вакытың уза, укыган вакытта үзеңә кеше карап кал, кияүгә чыгып кал, аннары соңга каласың дияргә дә кирәк. Менә шушындый гел тәрбия барырга тиештер дип уйлыйм. Тәрбия ул ярату белән барырга тиеш. Ачуланып кына бит булмый, ниндидер аңлату эшләре белән барырга тиеш. Аннан соң менә әти-әнинең бер-берсенә булган мөнәсәбәтләрен күреп тә кеше ниндидер бер тәрбия ала үзенә нәтиҗә ясый. Аннан соң кияүгә чыгу, иләнү, ул бит инде 2 кеше, 2 матур гаилә, 2 нәсел бергә кушыла. Ансы тоже зур бәхет бит инде. Шундый
Монда хайран гына зур эшләр карап утырам әле сезнең сөйләгәннәрдән, әйме? Чөнки без бүген яшь гаиләләрне күзәтеп тотсак, инде яшь кенә түгел, гаиләләрне күзәтеп тотсак, һәркем үзенең телефонында утыра, һәркем үзенең компьютерында утыра, әйме? Нинди аралашу турында сүз барган микән анда? Нинди табышу турында сүз барган микән, әйме? Шуңа күрә безгә бу кыйммәтләрдән башыбызны алып, әзгә генә айнып дип әйтергә инде, әйме? Гади тормышка күз салырга кирәк. Тормышыбызда нәрсә бара, әйме? Безнең балабыз нәрсә белән шөгыльләнә, безнең чөнки бит әле балаңның белән сөйләшергә күрергә кирәк башта. Менә бу әйберләрне безгә күп нәрсәгә өйрәнәсебез бар икән әле. Теге тау тишегеннән чыккан бабайларыбыз шикелле. Шуңа күрә бу сөйләшү әлбәттә дәвам итәргә тиеш. Сез дөрес әйтәсез. Һәм әле ул бер генә яклы түгел, психологлар белән дә, әти-әниләрнең үзләре белән дә, балалар белән дә. Чөнки бу яшәү рәвешеннән традицион кыйммәтләргә кайту алай җиңел булмаячак. Җиңел булмаячак. Җиңел булмаса да, әгәр дә кешенең башына акылы килә икән, ул аны барыбер аңларга тиеш. Башына төшсә эшләячәк улар, Башына төшсә эшли. Бүтән безнең барыр юл юк. Бу гомергә, буыннан буынга килгән традицияләрсез без яши алмыйбыз. Бу канун. Кызганычка каршы безнең вакытыбыз тәмамланып килә, һәм без маршрут сорауларына күчәбез. Әйдәгез. Ир-атларда сез югары бәяле трансифатлар нинди? Җаваплылык дип уйлыйм. Хатын-кызларда? Хатын-кызларда тәрбиялелек, әхлаклылык, ярату хисе. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Иң зур бәхет сәламәтлек. Гаилә бәхете, балалар Өмрегез буе кеше сәламәт дигән саклаган кеше булар, сез аны аңлап әйтәсез, димме? Иң бәхетле кеше сәламәт кеше. Бәхетсезлек иң зур бәхет. Иң бәхетсезлек кеше тәрбиясезлек, юк гадәтләр, наркомания, аракы эчүләр, юк юлда йөрүләр. Менә бу даже менә татуировка, тәненә татуировка ясау да ул бәхетсезлеккә китерә. Яраткан ризыгыз. Яраткан ризыгым нәрсә дип икән. Үзем пешергән ризык, әйме? Или ират пешергән ризыкмы? Үзем юк, ират ризык пешерми бит хәзер. Үзем иратлар Үзбәкстанда, Кавказ якларында гына пешерәләр. Безнең татар халкында ират ашарга пешерми. Ул безнең бер Димәк, үзегез пешергән ризык булып чыга инде. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Иң сөймәгән нәрсәм ялган и эшсезлек. Менә теге Эшлексезлек. эшлексезлек. Эшсез була инде, шәйле эшлексез булса. Эшлексез булса, менә иң зур ачуым килгән нәрсә шул. Яраткан төсегез. Яраткан төсем Фирүзә төсе. Тормыш девизыгыз. Тормыш девизыммы? Бер кайчан да бирешергә ярамый, һәр вакыт алга барырга кирәк, максатчан булырга кирәк. Амин, шулай булсын. Алга таба да шулай сезгә генә түгел, һәр кайсыбызга шулай яшәгән насыйп булсын. Рәхмәт. Ихлас җавапларга өчен бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә дә. Эшебездән, ирешкән уңышларыбыздан бигрәк һәр кайсыбызга да улларыбыздан, кызларыбыздан кинәнеп яшәргә насыйп булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.